Алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Жумга марафон башлар алдынан бүгүнкү шаранын кунаклары менен тааныштырып узам. Татарстанда Жумга марафоны проекты башланып китте. Чараның Татарстан Республикасында яшәүче халыкларның татар телен һәм туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре буенча Татарстан Республикасы рәисе кашындагы комиссия белән берлектә җәмәгатьчелеккә файдалы Терәк Опора хәйрия фонды оештыра. Һәм традиция буенча әлеге марафон безнең Яшел Үзән районында башланып китә. Татар телен саклау өчен инде әзик кенә хәтер саклау өчен Минтимер Шәриф тәкъдим буенча да Рөстәм Нургаевич тәкъдим буенча да комиссия төзелде. Ул комиссияның татар телен саклау һәм үстерү комиссиясы. Раббыбыз Субханаху ва Тааля килгән Рамазан айын мубарак кылсын. Раббыбыз Субханаху ва Тааля һәрбер гаиләгә бәхет, бәрәкәтен бирсен. Раббыбыз Субханаху ва Тааля һәрбер гаиләне күз тиюләрдән, зәхмәтләрдән сакласын иде. Аллаһның рәхмәте белән шуңлыкта карасак, Рамазан айы ул гаилә айы. Кашан без Аллаһның рәхмәте белән аны гаиләбезгә багышлый алабыз. Кашан без намазларга баскач дуа кылганда без гаиләләребез өчен дуа кыла алабыз. Һәм Раббыбыз Субханаху ва Тааля шушы Рамазан айын чын гыйбадәттә, изге гамәлләрдә уздырырга насыйп кылсын иде. Күркәм булыр эшегез, хуш килдегез, мәрхәбә, хуш килдегез.